Анысы пока юк әле, килеп җитмәде. Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Вассалату вассаламу аля расулиллаһи ва асхабиһи әҗмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Мин бик шат сезне монда күрергә. Бу Аллаһ Тәгаләнең йорты. Инде моны включать итәсе, но этот әйбәтрәк ишетелер, но пока еще килеп җитмәде, иншалла. Теге микрофоны бар инде, теге нәрсә подставкасы юк. Шуның өчен инде. Аллаһ Тәгалә турында хәзер булыр бары сүз, иншалла. Аллаһ Тәгалә турында, Аллаһ Тәгалә турында гыйлем дигән. Беренче намаз укыр алдыннан, ураза тотыр алдыннан, анда хаҗ алдыннан инде без белергә тиеш үзебезнең барака китерүчене инде, Аллаһ Тәгаләне. Как э, бер шәкерт әйтмешли, бүгенге көндә ди, кешеләр ди, медийный личностьларны беләләр ди. Ну, менә, мәсәлән, Алла Пугачева буламы, аны бөтен кеше белә бит инде. Или Галкиннымы, бөтен кеше белә бит инде аны. Ә Аллаһ Тәгаләне кызганычка каршы ди, бик күп кеше белми ди. Хәтта безгә бит безне барырга китерүче Аллаһ Тәгалә бит инде. Уйлап карагыз, ә, мәсәлән, кемдер менә шушы телефонны матур итеп ясаган икән. Бөтен детальләр эчендә бар, без аны даже акылга сыймый, ана бетермибез бу телефонны инде. Ә безнең эчтәге булган нәрсә генә юк. Уйлап карыйк әле, нәрсә генә юк безнең эчтә инде, нинди әгъзалар гына юк. Безнең аякларыбыз бар, безнең кулларыбыз бар, безнең акылыбыз бар, безнең йөрәгебез бар. И моны кемдер баракка китергән бит инде ана эчендә. И менә бу баракка китерүче ул мактанып йөрми, мин сезне баракка китердем дип. Менә кеше, мәсәлән, телефон ясаса да ул мактанырга может инде. Ә Аллаһ Тәгалә юк, Аллаһ Тәгалә күренми безгә бу дөньяда инде. Әмма Аллаһ Тәгалә ана карында безне баракка китерде. Менә шушы китапта әйтелгән мәхлукларны баракка китерүче Мәхлук дигәндә бу бөтен нәрсә Аллаһтан башка инде, создание дип атала ул. Аларны кыямәт көндә яңадан терелтүче. Кыямәт көне менә нәрсә ул кыямәт көне вообще? Кыямәт көне үлгәннән соң тереләбез иншалла. Моны бу һичшиксез Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, мин сезне терелтәм ди. Моңар бернинди э, шик шубаһа булырга тиеш түгел. Коръәндә Аллаһ Тәгалә Ясин сүрәсендә бит анда әйтә, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху сорау бирделәр бит. Менә берсе килде дә чиреп беткән сөякне тотты да, порошокка ышкыды да, и җилгә өреп җибәрде, бу бит инде чиргән бит инде ди сөякләр. Чиргәч кем инде моны икенче тапкыр барака китерер ди. Аллаһ Тәгалә Ясин сүрәсендә җавап итеп әйтә анда, без, безгә мисал китерә ди, шушы чиреп беткән сөяк белән ди. Ә үзе турында онытты ди, нәрсәдән баракка килгән ди. Аллаһ Тәгалә бит әйтә, бер тамчыда мин сезне бар кылдым ди, ана карнында. И әйт аларга ди, икенче тапкыр шушы сөякләрне баракка китерде. Шул ди, кем инде аны беренче тапкыр баракка китерде инде ди. Менә Аллаһ Тәгалә безне бит инде беренче тапкыр бар, бар, бар кылды. Безнең сөякләребез бар. Ә икенче тапкыр Аллаһ Тәгаләгә сөякләрне баракка китерергә тагын да җиңелрәк. И менә монда әйтелгән иде кыямәт көненең яңадан бер безне терелтүче. Ягъни кыямәт көне ул шундый көн, кайчан бөтен дөнья бетә. Ул русча әйтмешли конец света була инде. Аннары Аллаһ Тәгалә бөтенебезне кыямәт көне чыгара. Кабердән чыгара инде. И кабердә ул промежуточный кеше яши инде. Теге барзах дип атала, э, барзахи тормыш. Барзахи тормыш ул промежуточный тормыш. Ул бу дөньядан чыккан, но әле ахиратка күчмәгән, ул кабердә яши. Кабердә яшәүнең тоже үзенчә үзенчәлекле, үзен, ул анда үзенчәлекле булып яши инде. Аннары Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендә дөнья беткәч, аннары безне бөтенебезне чыгара кыямәт көндә. Безнең киемебез булмый анда уже. Без шәп-шәрә булачакбыз инде. И Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху Гайша радиаллаху анха аның хатыны сорау бирә. Ничек без шәрә булгач бит инде дөньяда без бер-беребезгә карыйбыз, игътибар бирәбез бит инде ди. Ә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, уже не до этого будет ди сезнең ди кыямәт көндә. Һәрбер кеше үзе турында уйлачак, ничек мин Аллаһ каршында җавап бирәм микән дип инде. Кыямәт көне ул, урысча әйтмешли, судный день була. Аллаһ Тәгалә безне, бөтенебезне аерым тормыш өчен Аллаһ каршында җавап бирәбез без. Без нинди тел, нәрсә сөйләде? Ә монда ике якта фәрештә язалар. Аякларыбыз кая барды, кулларыбыз нәрсә тотты, күзләребез нәрсә күрде, колакларыбыз нәрсә ишетте. Кемне рәнҗеттекмез или кем безне рәнҗетте? Бөтенесе полностью безне аңар үлчәүгә куялар, анда үлчиләр безнең гамәлләребезне инде. Бер якка куялар изге гамәлләрне, икенче якка куялар начар гамәлләрне инде. И Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, бер кемдә дә бер даже тузан бер теккә дә ди, золым кылынмас ди. Аллаһ Тәгалә иң гаделе зат. Теге кайбер кешеләр сораулар бирәләр, нишләп Аллаһ Тәгалә күрмимени, нишләп Аллаһ Тәгалә сугышны туктатмый дип инде теге Украина буламы, Палестина буламы? Беләсезме, нәрсә дип әйтәсе килә бу буенча? Аллаһ Тәгалә бу дөньяга иреклек бирде. Без фәрештә түгел. Фәрештәгә Аллаһ Тәгалә приказ бирә, ул как робот кебек сразу эшли аны. Ә без робот түгел. Кеше ирекле. Шушы иреклек биргән сәбәпле дөньяда Аллаһ Тәгалә әйтә, сезнең гөнаһлар сәбәпле ди, дөньяда ди начарлык баракка килә ди. Кешенең мөмкинчелеге бар изгелек тә эшләргә, кешенең мөмкинчелеге бар гөнаһ та эшләргә. Әгәр дә гөнаһлар күбәйсә, күбәйсә, Аллаһ та бер бәла казаны җибәрә шул. Шушы э, гөнаһларны туктатыр өчен инде. Өчен өчен дөнья күләмендә гөнаһлар арта икән, яисә ул берәр нинди э, нәрсәле э, землетрясение булырга мөмкин, дәүләттә мәсәлән, яисә ул сугыш булырга мөмкин, Аллаһ Тәгалә шушы сугыш аркылымы, яисә землетрясение аркылымы, шулай итеп гөнаһларны киметергә тырыша инде кешеләрнең инде. Дә, дәвам итәбез. И аннары Аллаһ Тәгаләнең законнары икенче төрле. Кешеләрнең законнары кебек түгел. Менә мәсәлән, кеше дорожное движениедә правила дорожного движения нарушать итсә, камера эләксә, аңар сразу килә штраф. Ә син гөнаһ кылдың, Аллаһ Тәгаләдән штраф килми. Нишләп шулай? Потому что Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, әгәр дә ди, һәр гөнаһ өчен мин җәза бирсәм ди, дөньяда беркем дә исән калмас иде. Моңа җавап бар Коръәндә инде. Аннары онытмаска кирәк, Аллаһ Тәгаләнең исем сыйфатлары бар 99. И шуларның бар э, шәфкатьле, рәхимле, сабыр итүче, Безнең сабырлыгыбыз бар, но әмма Аллаһ Тәгаләнең сабырлыгы белән чагыштырып булмый. Менә представьте, берәр кеше безгә начарлык эшләде икән. Түздек. Икенче тапкыр начарлык эшләде, түздек. Өченче тапкыр еще түздек. 10 мәртәбә эшләде, 20 мәртәбә, 100 мәртәбә эшләде, түзә алмыйбыз анда уже все. Аллаһ Тәгалә гөнаһларны түзә. Миллионлап гөнаһларны түзә. Аллаһ Тәгалә сабыр итүче. Сразу җәзаны бирми. И Аллаһ Тәгалә көтеп тора, может, бәлки кеше төзәлер, может, дингә кайтыр, может, Аллаһ Тәгаләне таныр, может, гафу үтенер. Аллаһ Тәгалә мөмкинчелек бирә, вакыт бирә. Менә шуның өчен теге э, онытмаска кирәк, то, что Аллаһ Тәгалә рәхимле, шәфкатьле, но әле ул җәза да бирүче. Газаплаучы да, газаплаучы да әле онытмаска кирәк. Теге бер хәзрәт э, ютубта караган идем, шундый мисал китерә инде. Ул на самом деле андый хәл булмаган, ул просто мисал гына китерә. Но представьте, ди, менә хуҗа бар, хуҗаның колы бар. Элек коллык заманы бит инде. И хуҗа әйтә колга, менә монда граница. Шушы җирдә син тор, яшә, но шушы границаны үтмә бер кая да. Үтсән, җәза булыр дип әйтә инде. Яра бу кол теге яра яра дип әйтә инде. И раз бер случайно бер вакыт теге случайно гына границада егыла. Мәтәлә инде. Ну әле тегендә үтми, ә теге хуҗа балконнан карап тора. Ну әле моны наказать итми бер нәрсә дә. Болай карый да хуҗа наказать итмәгәч, бер нәрсә булмады бит. Аннары икенче тапкыр Бер адым ясый анда. Тагын хуҗа карап тор, тагын бер нәрсә эшләми. Ул уже полностью кереп китте инде тегенә. Ул да уже теге границаны тыяган да инде ул. Вакыт үтә, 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 үтә. И раз, берничә вакыт үткәч, бер, ике ел үтәме анда. Хуҗа моны чакыра, кил монда ди. Чакыра. Менә мин сине карап тордым ди, син 2500 ничә тапкыр границаны үттең ди. Хәзер мин сине чыбыркалап 2500 ничә тапкыр чыбыркалап мин сине күтеңә сырам дип әйтә инде. Менә ул просто мисал, менә шундый. Аллаһ Тәгалә э, җәза бирми гөнаһ кылган өчен сразу же. Может, бу дөньяда бирергә, может, может теге дөнья калдырырга. Бу дөньяда җәзасын бирсә, әле рәхмәт әйтерсең Аллаһка, әлхәмдүлилләһ дип әйтерсең. И Аллаһ Тәгалә гөнаһлар өчен бу дөньяда җәзасын бирә, кем Аллаһка якын. Ә кем Аллаһтан ерак, бу дөньяда бирми. Теге кайбер кешеләр әйтәләр бит, нишләп Аллаһ та күрмиме, нишләп менә теге җәзаламый микән моны дип, шундый яман кеше дөньяда нормаль яши, э, яши. Ягъни гөнаһлар кыла, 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 кыла да бер нәрсә булмый моның белән инде. Менә бу турында җавап Аллаһ Тәгалә кемне яратмый икән, Аллаһ Тәгалә гөнаһлар өчен бу дөньяда җәза бирми. Ә кемне Аллаһ Тәгалә ярата, бу дөньяда гөнаһлар өчен җәзаны җәзасын бирә. Теге Аллаһка кайтсын дип, үкенсен дип, Теге, чтобы теге дөньяга шушы гөнаһ белән китмәсен дип инде. Теге дөнья китсә, анда җәзасы авырак булачак инде. То есть бу дөнья Аллаһ Тәгаләнең канунга төзәлгән. Гөнаһлар бер кая китми. Начарлыклар бер кая китми, ул язылып бара. Изгелекләр дә бер кая китми, ул бөтенесе язылып бара. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи хәдисендә килә бит. Адәм баласы әгәр дә изгелек кылса ди, аның савабы уннан алып 700 хәтле ди. Һәм аннан да күбрәк ди. Ә гөнаһка күпме язала гөнаһ? Бергә бер язала. Аллаһ Тәгалә гөнаһка карата гадел. Ә савапка карата Савапка карата. Бу гадел генә түгел. Гадел булса, ул бер изгелеккә бер савап бирер иде. Бер изгелек булыр иде. Ә моннан уннан алып 700 хәтле. Бу күрсәтә Аллаһ Тәгаләнең юмартлылыгы безгә инде. Рәхимлелеге күрсәтә. Но просто без савапның кадерен белмибез ни өчен? Чөнки савапны тотып карап булмый аны. Акчаны тотып карап була аны. Акчаны кулланып була аны. Мәсәлән, теге кая колхозга ферма эшкә кердең икән, анда күпме? 40 мең акча түлиләр. Акчаны күрәсең бит инде, әлхәмдүлилләһ. Андары бина төзгәндә фундамент күренә, анда стенасы күренә, түбәсе күренә. Син тагын да дәртләнеп эшли башлыйсың. Но изгелек кылуда Сиңа беркемдә дә кесәгә акча тыкмый. Намаз укыдың, сиңа кесәдә акча өстәлмәде. Ураза тоттың, синең счетыңа беркем дә акча җибәрмәде. Җибәрсәләр, бөтен ураза тотыр, намазга басар, мәчеткә тулыр инде ул. Но бу савап күзгә күренми. Ә күзгә күренәчәк теге дөньяда. Кабергә кергәч, Пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаху алейһи әйтте, бәйтне өч нәрсә озата, икесе кире кайта, берсе аны белән китә ди. Аны белән аны аны озата семьясы, аны озата малы ди, аны озата гамәлләре ди. Семьясы шунда калдыра, кабергә аны белән бергә керми. Андары маллары, малы кире кайта, аны белән бергә керми. Аның белән бергә кереп китә гамәлләре инде. Яисә саваплар, яисә гөнаһлар. Яисә икесе бергә кереп китә инде. Шуның өчен без шушы 2 метр, 1 метрга карап нәтиҗә ясарга тиеш, нәрсә анда әзерләдек. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху зря әйтмәде бит инде, ешрак искә төшерегез ди үлемне ди. Ул әйтте, ләззәтләрне кисүчене ди, ешрак искә төшерегез ди. Аннан сорадылар, нәрсә ул ләззәтләрне кисүче? Ул әйтте, үлем дип. Менә без үлем турында мин үземнән дә әйтә алам инде, кызганычка каршы күп күп искә төшерелми. Күбрәк без дөнья белән бәйле инде. Искә төшерелә ул кайчан? Менә мәетне озатканда, кабергә керткәндә. Кайбер э, ишетелә, мәсәлән, мәетне күмгәндә э, кайбер кешеләр әйтә, эх, без, безне бит, бездә дә бит анда керәчәкбез дип әйтүчеләр булды, ишеттем мин алай дип инде. Безне дә шулай итеп күмәчәкләр бит дип ишеттем. Но дөнья ул шундый матур әйбер, ул безне э, теге исертә. Дөнья матурлыкның э, исерткече бар ул. И без үлем турында искә төшерәсе килми. И шул сәбәпле кеше гөнаһка бата. Ә ни өчен Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, үлемне искә ешрак искә төшерегез ди? Чөнки ул безнең гамәлләребезне төзәтә. Кеше күбрәк изгелек кыла башлый, начарлыктан тыела башлый. Даже риваятлар килә, кайбер китапларда язылган, элекке заманда яшәгән кешеләр үзләренең иманнарын шулай итеп күтәргәннәр. Бер галим Элекке яш, элекке заманда яшәгән инде. Изге кеше булганмы, галим булганмы, исемен, исемен дә истә түгел инде. Э, кабер казагач, а, ул точно, и ул кабер казучы була инде. Кабер казый да, пока кешене күмгәнче үзе ята шунда. И үзен искә төшерә менә хәзер, үзе мысленно представляет, что ул хәзер кабердә. Я фүлән ди үзенә эндәшә инде. Менә хәзер син кабердә, хәзер сиңа фәрештәләр килә сорау алырга, сиңа хәзер монда нәрсә кирәк дип, үз-үзенә җавап биргән, изгелек кирәк дип. Тизрәк кабердән чыгып, изгелек кыла башлаган, шулай итеп. Әле син әле үлмәдең, син изгелек кыла аласың, кабергә кергәч изгелек кыла алмыйсың. Менә хәзер мөмкинчелек зур, менә Рамазан айда изгелек кылырга. Ә нинди изгелек кылырга була соң? Менә сезгә теге күрсәтәсе килә. Кешеләр бит инде ифтар да ясыйлар. Мәчеткә дә килә, садака да бирәләр. Но изгелекнең шундый бер изгелеге бар. Аны савабы хоть и миллион ашны үткәр, аның савабы тиң булмый аны белән. Нинди изгелек ул, беләсезме? Белмисезме? Аллаһ ризалыгы өчен нинди гамәл ул була? Намаз ул була фарз. Фарыз дип атала ул. Бар фарыз, бар сөннәт. Бар сөннәт, бар нәфил. Кем белми, хәзер аны аңлатам нәрсә ул. Фарыз мәҗбүри, сөннәт Мухаммед пәйгамбәр саллаллаху аны этот өстәмә эшләгән инде, ихтияри. Нәфил тоже ихтияри. То есть фарыз обязательно, сөннәт пәйгамбәр саллаллаху аны өстәмә эшләгән, ул ихтияри. Нәфил тоже ихтияри инде. То есть желательный болар инде. Фарызны эшләсәң савап, эшләмәсәң гөнаһ. Сөннәтне эшләсәң савап, эшләмәсәң гөнаһ юк. Но аны киңәш итмиләр, аны э, теге калдырырга. Нәфил ул инде өстәмә. Нәфилгә башка гамәлләр керә инде. Менә ашлар үткәрү ул нәфилгә керә, садака бирү монда нәфилгә керә. Нәфил намазлар бар, духа намазы бар, төнге намазы бар, ул нәфилгә керә инде ихтиярый. Ягъни мәчеткә садака сала икән, ул нәфилгә керә, ул фарызга керми. Ә фарызга нәрсә керә? Ул биш намаз керә монда. Биш намаз. Бу основасы. Только бутамагыз, бар фары, э, биш намазның фарызы сөннәте. Сөннәт 12 алар, а фарыз ул 17 рәкәгать. 17 рәкәгать. Монысы 12 рәкәгать. 12 рәкәгать. Ягъни самое главное менә бу 17 рәкәгатькә безне тутырырга кирәк көненә. Без аны тутырсак, Мухаммед пәйгамбәр саллаллаху әйтте, Аллаһ Тәгалә вәгъдә кыла ди, шушы көнне җомака кертергә ди. Әгәр дә без телибез икән Аллаһ Тәгаләнең вәгъдә астына керергә, менә шушы фарызны 17 рәкәгать тырышырга кирәк ничек булса да үтәргә. Аны үтәргә авырмы? Кем намаз укый, беләсез бит. Авырмы аны үтәргә? Вакыт күп аламы? Юк дип әйтәләр. Куны күтәрәгез әле кем э, намаз укырга авыр? Берәгез бармы? Намаз укырга җиңел дип әйтәбез. Ә нишләп соң алайса бөтен авыл укымый микән җиңел булгач? Нишләп соң бөтен дәүләт укымый икән җиңел булгач? Бөтен все зависит иманнан. Шонудан Аллаһка һәм кыямәт көненә шонуда. Кеше намазга баса, кайчан Аллаһка ышана, беренчедән. Ул, но ул гына җитми. Һәм кыямәт көненә. Кыямәт көненә. Менә бу ик, менә бу ике әйбер кешене намаз укыттыра, ышануы. Әгәр дә шушы ике әйбер юк икән, даже Аллаһка ышанса да, кыямәт көненә ышанмаса, ул намаз укымаячак. Ни өчен Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, намаз укы дие, ул кешегә зур йөк дие. Коръәндә аят бар шундый. Йөк дип әйтә. Но исключение килә, искәрмә, иллә дә мәгәр кемгә йөк түгел, кем намазларны теге смиренно, хушу белән теге бирелеп, бөтен җанын биреп намазны укый. Яратып укый намазны. Но намазны яратып укыр өчен безгә кирәк информация Аллаһ турында. Син Аллаһ турында белмисең икән, тоже намазны укырга теге кеше кызыкмый аны укырга. Беренче кирәк Аллаһ турында белергә. Менә ни өчен ширкның теге э, фитнәсе көчле. Ширк хәзер аны там белмәсәгез, ширк Аллаһка тиңдәш кылу. Сынымнарга табыну, потларга табыну, идолларга табыну инде. Менә ул Индиядә күп анда, теге Кытайда күп табыналар. Ягъни сыным потны ясыйлар да, зур итеп шуңар табыналар. Ул күренә. И кеше шуны күреп, аңар сәҗдә кыла, ул күренә. Мәсәлән, христианнар Гайсә пәйгамбәрнеме или башка кешенеме анда теге картина куеп, шуңар табына, ул күренә. Аның искушениесе, фитнәсе көчле. Ә Аллаһ күренми. То есть, шуның өчен кеше бик җайлы табына сынымнарга, потларга или Гайсәгә, Гайсә пәйгамбәргә, потому что ул күренә, ә Аллаһ күренми. Но Аллаһ күренергә тиеш түгел, без аны күрә алмыйбыз. Но намазга басыр алдыннан Аллаһ турында белергә кирәк. Кем ул Аллаһ? Вот белегез Аллаһ Тәгалә турында. Каян без ала аның турында алабыз? Коръәннән беренче. Ә нинди сүрәләр, нинди аятлар? Әгәр дә сезнең турында сорасалар, кем ул Аллаһ? Бик җиңел, Ихлас сүрәсен җавап бирә аласыз. Кул хуаллаху ахад. Әйт син Аллаһ бер. Менә Аллаһ та үзе турында Аллаһ бер дип. Аллаһу самад ди. Нәрсә ул самад? Аның нет начала, нет конца. И ул бер нәрсәгә дә не, этот, ихтияҗ түгел, не нуждается ни в чем. Мохтаҗ түгел бер нәрсәгә дә. Без ашыйбыз, ашауга мохтаҗ, без бәдрәфкә йөрибез, аңар мохтаҗ, Аллаһ моңар мохтаҗ түгел. Ләм ялид вә ләм юлид. Аллаһ Тәгалә тумады һәм тудырмады. Тумады дигән сүз аның балалары юк, аның оныклары юк. Ул ту, э, то есть э, тумады, аның әти-әнисе юк, тудырмады, аның балалары юк. Хатыны юк. Хатыны юк. Әйе. Вәләм якуләху куфан ахад. Һәм аңар беркемдә дә тиңдәш булмады. Равного юк аңа, тиңдәш юк беркемдә. И менә бу Аллаһ турында Коръәннән Аллаһ Тәгалә әйтә тоже. Аятул Курсидан белә алабыз. Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Аллаһ Тәгаләне йокы да алмый, йокым сорау да алмый. То есть Аллаһ Тәгалә не, это, не дремлет дигән инде. Аллаһ Тәгалә йокыга мохтаҗ түгел. Менә Аллаһ Тәгалә турында шуны белә алабыз. Аннары Аллаһ Тәгалә турында белә алабыз Пәйгамбәр саллаллаһу хәдисләреннән. Аннары Аллаһ Тәгалә турында белә алабыз, акыл белән дә белә алабыз. Мәсәлән, акыл гына җитми, конечно, Коръән кирәк, но бер акыл белән уйласак та, то что бу дөнья аның хуҗасы бар. Менә мәчетне кемдер салган, моныдыр кемдер ясаган. Инде, ну кешене дә кемдер ясаган бит инде. Кояшны да кемдер ясаган бит инде. Айны да кемдер ясаган бит инде. И главное, бөтенесе расписание сәгать төзелгән бит. Кояш бер минутка да иртәрәк тә чыкмый, бер минутка соңарак та чыкмый. Кояш бер минутка да иртәрәк тә батмый, соңарак та батмый. И шуңа карап намаз расписаниесе ясаганнар бит инде. Кояш бит расписаниесе белән йөри, шулай бит. Поезд да соңа кала, расписание төзелгән, самолет та соңа кала. Ә Аллаһ Тәгаләнең кояшы соңа калмый беркайчан да, иртәрәк тә килми. Менә акылны әзрәк включать итсәк тә, без нәтиҗәгә киләбез, то, что моның хуҗасы бар. Аллаһ бар. Хәзер кайтыйк хәдисләргә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйткән сүзләренә, Коръән аятларына. Менә әйтик бит инде безнең бар җир шары. Күренсә инде монда. Андары кояш бар безнең инде, кояш дип әйтәбез. Җир шарында Аллаһ бар кылды, кояшны Аллаһ Тәгалә бар кылды, айны да Аллаһ Тәгалә бар кылды, йолдызларны Аллаһ Тәгалә бар кылды. Җирне әйтәләр кояш белән чагыштырсаң, ди, 1 миллион 300 мең тапкыр зуррак кояш җирдән. Менә 1, 1, 1 миллион 300 мең тапкыр кояш э, җирдән зуррак. И әйтәләр галимнәр, әгәр дә без кояш э, җирне э, моны белән чагыштырсак кояш белән, это как алма җир белән чагыштырган кебек. Менә алма җир белән чагыштырган ничек кечкенә бит, име? Нәкъ шулай ук җир шары да кояш белән чагыштырганда шундый кечкенә. Ә без беләбез, кояш ул йолдыз. Ә кояштан соң анда йолдызлар миллион әле миллиард аны санап бетереп булмый. И менә бу дөньяви галимнәр әйтәләр, теге бер дискадан тыңлаган идем. Менә шушы беренче күктә 300 миллиард галактик бар, һәрбер галактикта 300 миллиард йолдыз бар дип әйтәләр инде. Аны без белмибез, аны теге Аллаһ кына белә инде, әлбәттә. Ну, әйткән шул галимнәр әйткән сүзләрен әйтәм инде. Галимнәр әйтәләр, то что күктә йолдызлар күбрәк, дөньяда ком бөртекләренә караганда. Менә КАМАЗ алып килә бит анда теге 10, 10 тонна. Анда санап бетереп буламы теге ком, комны? Ә бу бөтен дөнья күләмендә син ничек санап бетерәсең? Ә күктә йолдызлар күбрәк. Әле бу беренче күк кенә әле ул. Беренче күк, әле беренче күкнең аның границасы бар. Аның ишекләре бар. Анда башлана икенче күк, аннары башлана өченче күк. Җиде күк Аллаһ бар кылды. Моны каян беләбез? Коръәннән, Тәбәрәк сүрәсеннән. Аллаһ та Тәбәрәк сүрәсендә әйтә, җиде кат күкне бар кылдым ди. И монда Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хадисе килә. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху нәрсә дип әйтте шушы җиде кат күк буенча? Менә бу шундый зур галактиклар белән шушындый зур теге э, йолдызлар белән беренче күк, икенче күк белән чагыштырганда, ул бармакка кия торган теге йөзек бар бит әле. Ул беренче күк ди. Ә икенче күк ул пустыня, шул, шул дип әйтә инде. Менә шундый масштаб бирелә инде. Мәсәлән, әгәр дә без самолетта очта очсак, 10 километр биеклектә, и без бар, э, шушы бармактагы теге, нәрсәле, э, перстеньне алсак инде, име, и шушы пустыняга төшерсәк, нинди кечкенә кала ул. Менә шушы беренче күк, икенче күк белән шундый кечкенә икән. Ә без беләбез, менә шушы беренче күк нинди зур. Ә икенче күк, өченче күк белән чагыштырганда нәкъ шулай бармакка кия торган йөзек э, шүл э, кебек, э, шүл белән чагыштырган кебек инде. Масштаб шулай бирелә инде. По отношению. Аннары икенче күк, өченче күк белән өченче күк, дүртенче күк белән нәкъ шулай ук. И шулай китә җиде күккә хәтле инде. Менә 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 инде. И бөтенсендә дә бар этот ишек. И без э, үлгәч, ягъни җан үлә икән, җан чыга. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, җанны подхватывать итәләр фәрештәләр. Үлгән җанны инде. То есть иң соңгысы килә үлем фәрештә. Иң беренче үлгән, үлә торган кеше күрә фәрештәләрне. Яисә ул җомахтан килә фәрештәләр, яисә ул тамуктан килә инде. Бу Аллаһ Тәгалә кайсыларны җибәрә. Үлем фәрештә җаны ала и тапшыра шушы җанны шушы фәрештәләргә инде. Әгәр дә ул оҗмах оҗмахка керергә торган булса икән, изге кеше була икән, аны алып китәләр өскә. И монда күкне шакыйлар фәрештәләр. И монда күкнең э, бар теге сакчылары. Алар сорыйлар, нинди җан бу дип инде. Фәлән фәлән шундый җан дип. Әйдә кергез дип, алар китәләр дальше. Икенче күккә хәтле китәләр. Монда да бар э, теге ишек. Аннан да кереп җибәрәләр. Ике килә ул җиденче күккә хәтле, менә монда хәтле, җиденче күккә хәтле. И ул җиденче күккә хәтле җиткәч, шушы җан тавыш ишетә. Аллаһ Тәгаләнең тавышы ишетә. И әйтә фәрештәләргә, шушы җанны алып килгән фәрештәләргә барыгыз дия. Кире аны, ә, беренче әйтә, аны Гыйльдин китабына языгыз ди. Гыйлем китабы бу изгеләр китабы инде. Изгеләр китабына язып куялар. Барыгыз ди, шушы җанны ди, кире җиргә керт төшерегез ди. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә, мин аны җирдән бар кылдым ди, ул җиргә кайта ди, җирдән чыгачак ди кыямәт көнендә ди. И шушы фәрештәләр алып төшеп китәләр кире җанны инде. Мәетнең тәне шунда, җанны рәттән куялар. Без аны күрмибез. То есть бу җан уже моннан чыккан инде. Җан чыга тамактан, бу моннан чыккан. Өскә менеп уже монда монда аны куялар. Баш очына куялар. И Мухаммад Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, мәетне юганда ул мәетне юучыны күрә. Шушы җан. И шушы мәетне юучыларга эндәшә. Чамалап югыз ди, бу бит минем тәнем дип әйтә. Но мәет юучылар моны ишетмиләр, күрмиләр, ул җан күренми. Әмма ул җан күрә боларны инде. Аны инде төрәләр, носилкага куялар, алып баралар. И носилкада барганда шушы җан янәшә бара инде. И мәетне алып баручыларга менә без тотып арабыз, безгә ул мөрәҗәгать итә, эндәшә. Тизрәк, тизрәк алып барыгыз мине, мине ди. Шуның өчен Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте, мәетне тизрәк күмәргә кирәк ди. Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаху алейһи әйтте, өч җирдә ди ашыгырга кирәк. И вообще ислам дин буенча ашыгу не приветствуется инде. Өч җирдән башка. Беренчесе менә мәетне күмгәндә. То есть мәет үлгәч тизрәк күмәргә кирәк ди. Теге туганнарны теге өч көн көтәсе түгел. Тизрәк күмәргә кирәк. Чөнки бу мәет мәетнең тормышы уже теге дөньяда, бу дөньяда түгел. Аны теге дөньяга барасы килә, ул теге дөньяга аны урнашасы килә инде. Аны тизрәк теге дөньяга барасы килә. Шуның өчен мәетне тизрәк ашыктыра кирәк. И икенчесе Пәйгамбәр саллаллаху әйтте, әгәр дә сезнең кызыгызга ди, э, яхшы егет табылса, и шушы егет белән сез, сез инде аның дине белән дә риза, аның әдәбе әхлагы белән дә риза ди, тизрәк кияүгә бирегез ди. Һәм э, өченчесе Өченчесе нәрсә булды, оныттым. Яра баштан чыкты. Искә төшкәч, а? Никах түгелме? Юк. Никах, никах түгелме? Никах. Юк, никах, никах түгел. Ул турында әйттем инде, тизрәк кияүгә бирергә дип. Бурыч алсаң, тизрәк түләргә. Бурыч турында сүз барамы? Вроде бурыч турында. Әйе, бурыч алсаң, тизрәк түләргә кирәк. Ну, бу, бу икенче хәдистә килә бу. Иншалла. Менә бу җиде катлы мин сперва аңлатам, иншалла. Менә бу җиденче күккә хәтле тормышта яшәгән бер кеше анда булган. Беренче космонавт. Гагарин түгел. Гагарин җиденче күккә менмәде, ул әле монда гына космоска гына очты әле ул. Теге Гагарин турында сөйләгәннәр теге ул вакытта бит инде 61 елларда самый динсез заманы бит инде. Динсез заманы булгач, Теге аны ялган итеп язганнар инде, гәҗитләргә язганнар, имештер, Гагарин тегенә чыккан да әйткән инде, что-то я там никакого бога не встретил дип инде. Имеш шулай дип әйткән ди. Ул аны андый сүзләрне әйтмәгән. Ул икенче сүзләрне әйткән. Ул икенче сүзләр әйткән, тегенә чыккач, что я вижу дип әйткән инде. Во сне ли, ли наяву ли я, или мои, мои глаза очарованы дип шундый сүзләр әйткән. Ә аның сүзләре как раз Коръәндә китерелә. 1400 элек э, Хиҗр э, Хиҗр сүрәсендә 13 нче аятта килә бу, ялгышмасам инде. Анда укый аласыз, анда икенче төрле килә, но охшаган шундый сүзләр килә инде. Беренче космонавт дигәндә, даже китап чыгарганда ул Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху булган инде. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху космический аппарат белән очмаган. Ул очкан Аллаһ Тәгалә җибәргән бер аппарат белән инде. Ул Барака исемле. Ул хайванга ошаган бер нәрсә ана атланып, моментально җиденче күккә очкан инде ул. Аллаһ белән сөйләшкән шунда җиденче күктә инде. И Аллаһ Тәгалә аңар кушкан 50 намаз укырга. Бар, кайт ди үзенең халкыңа, әйт ди 50 намаз укысыннар дип. Аннары төшкәндә бу чирата алтынчы күктә Муса пәйгамбәрне. Муса пәйгамбәр әйтә, 50 намаз күп булыр ди, бар Аллаһтан сора ди, киметсен ди мин. Менә ул шулай итеп киметә, яртылашмы, или унаргамы, истә түгел инде. Берничә мәртәбә шулай менә инде. Бер дүртме, бишме мәртәбә шулай менә Аллаһтан сорый. Аллаһ Тәгалә киметә бишкә хәтле. Муса пәйгамбәр әйтә, биш тә күп ди, бар Аллаһтан сора ди, тагын да киметсен ди. И Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтә, мин Аллаһтан сорарга ялам инде ди. И карагыз, шушы биш вакыт намаз Аллаһ Тәгалә әмер итте җиденче күктә. И даже бер хазара шундый мисал китерә. Әгәр дә президент, мәсәлән, Путин дип әйтәбез инде, әйме? Берәр нинди бик важный хәбәр берәр кешегә әйтәсе килсә, ул посредник аркылы әйтми, ул аны чакырта ди Кремльгә, и шунда турыдан-туры әйтә ди. Монда да Аллаһ Тәгалә теге Җибраил фәрештә аркылы әйтмәде намаз укырга, ә специально күккә күтәрде моны, и шунда әйтте. И менә бу биш вакыт намаз ул безгә бүләк булды. Ул йөк түгел. Йөк ул кем намазны теге хушук белән укымый, аңар йөк була. Ә кем намазны хушук белән укый, бирелеп укый, яратып укый, аңар намаз ул ләззәт була, ул рәхәт була. И менә бу шушы биш вакыт намазны уку ул теге күп вакыт алмый. Аны даже бер китапта язган, санаганнар бер хәзрәт инде, тәһарәт белән бергә намазны укыса, Инде бер рәкәгатькә примерно инде бер минут китә. 17 рәкәгать булса, 17 минут китә. Тәһарәте белән бергә алсак, 24 минут китә дип язган инде. Безнең 24 сәгать. Аллаһ Тәгалә бездән ди 24 минут кына сорый ди 24 сәгатьтән намаз укуына гына ди. Остальной вакыт синеке, пожалуйста инде. И кызганача каршы кеше шуның белән дә теге кызгана шушы вакытны Аллаһка бирергә инде. Аллаһ Тәгалә сиңа вакытны бирде, Аллаһ Тәгалә сиңа ризык бирә. И син кызганасың намаз укырга инде. Но намаз уку ул кешегә рәхәтлек бирә. Дөньяда, потому что син Аллаһ белән сөйләшәсең. И менә бу җинче күктән соң башлана Аль-Курси. Аль-Курси. Аятул Курси бар. Аль-Курсида, Аятул Курсида Аллаһ Тәгалә әйтә, Курси фасамавати вәл ард, менә шушы җиде кат күкне Аль-Курси чолгап алган ди. То есть менә бу җиде кат күкне Аль-Курси белән чагыштырсак, ул бер бармакка кия торган йөзек чүлгә аткан кебек кенә дип килә инде. Менә шундый Аль-Курси зур. Аль-Курси ул теге э, трон, подножие трона дип э, тәрҗемә ителә инде. Аллаһ Тәгаләнең аяклары шунда. То есть тахыт. Но Аллаһ Тәгаләнең тагын бер тахыты бар, Аль-Арш. Моның өстендә су, то есть бу небесный океан дип атала. Урысча әйтмешли. Су өстендә Аллаһ Тәгалә Аль-Аршы. Аль-Арш. Аль-Арш нәрсә ул? Ул трон дип атала инде. Аллаһ Тәгаләнең тахыты. Тахыт ул менә мондый урындык түгел, теге или кресло түгел. Ул андый түгел, бернәрсә ашамаган дип килә инде. Ул просто аның исеме генә шундый. И менә бу иң самый зур создание ул Аль-Гарш. Аллаһ нәрсәне барка китерде инде. И менә бу Аль-Гаршны йөртүче 8 фәрештә бар. И аларның зурлыгы ди шушы фәрештәнең ди. Колактан монда хәтле ди фәрештә 700 ел оча ди. Кош кош 700 ел оча ди. Менә шундый зур фәрештәләр, колактан алып плечога хәтле фәрештә, э, шундый зур зур бар инде, име? Кош 700 ел оча ди, шундый расстояниены инде. И андый фәрештәләр 8. Шушы алар 8 фәрештә тронны кыямәт көнгә алып киләләр. И моннан өстәнрәк Аллаһ Тәгалә үзе заты белән. И менә бу полностью менә шушы нәрсә Аллаһ Тәгалә каршында безнең кулыбызда гашиш бөртеге ничек кечкенә, Аллаһ Тәгалә каршында да менә шушы гашиш бөртек кенә кебек кенә икән. Менә карагыз, Аллаһ Тәгалә нинди зур. Аллаһ Тәгалә нинди биек. Аллаһ Тәгалә безне менә болай итеп күреп тора. И без аңар табынабыз, Аллаһ Тәгаләдән дога сорыйбыз. Менә шуның өчен бик мөһим Аллаһ Тәгалә турында белергә, кем ул Аллаһ, кайда ул Аллаһ Тәгалә. Но Аллаһ Тәгалә үзе заты белән өстә булса да, үзенең күрүе белән, үзенең ишетүе белән, үзенең контроле белән бөтен җирдә. Коръәндә килә аят шундый, менә монда тамыр э, тамырлар бар бит ә безнең э, э, нәрсә муенда. Шушы тамырга караганда да мин сезгә якынрак дип әйтә инде. Ягъни Аллаһ та безне күрә, ишетә, белә бөтен нәрсәне инде. Безнең вакытыбыз ничәдә? Җиттеме? 19-да. 19-да. Бара, бара. 19. Ярар, шуның белән тамамларга кирәк инде, хәзер вакыт җитә иншалла. Субханакалла бихамдик, әшһәду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк. И менә бу тоже биш вакыт намазы турында әйтәсе килә. Беренче Рамазан аенда нинди изгелек кылам дигәндә, беренче сез намазны өйрәнегез. Беренче фарызны итегез. Самый главный скелет шул. Но аерым аш үткәрәсез килә икән, пожалуйста, үткәрегез. Но шушы аш аркылымы или ураза тоту аркылымы постепенно намазга басарга тырышыгыз инде. Постепенно. Шушы ураза тоту сезне намаз укырга этәрергә тиеш. Аллаһ та безгә ураза тотуны бирде ни өчен? Чтобы кеше күбрәк изгелеккә омтылсын дип. Ураза тоткан кешенең күбрәк изгелек кыласы килә. Ул сизелә. Күбрәк э, кеше более добрее становится инде. Или наоборот мы, ач булган вакытта. Юкмы? Әлхәмдүлилләһ. А то бер хәзрәт сөйли бит инде теге бер э, мусульман кардәшне проповедовать итәргә барган икән, ул начальник булып эшләгән икән. Аның замы бер урыс булган инде. Ә ул как раз начальник булмаган үзе. Замы моны каршы алган инде. Ә теге урыс инде замы. Тегесе белгән икән, то, что мулла килде икән, сорый икән, когда хоть у вас пост кончится дигән. Теге сорый, нәрсә булды ди. А то уже надоело ди, голодного шефа видеть дип әйтә ди. Тегесе, видимо, ачу, ачулана теге ашасы килгәч инде. Кеше ачулы була бит инде. И хәзрәт аңлата то, что андый без булырга тиеш түгел ди. Ураза тотабыз икән, без наоборот, теге булырга тиеш, теге более добрее, иншаллах.